баягына гомер итсәк тә, һәммәбезнең үз тормыш казаны бар. Монда да яшәеш гөрли, бар да кайный, вакыт-вакыт кирәкләрдә утлар дөрли. Әнә шул кеше казаннарда кайнаган язмышлар шулпасын алыз итер өчен без юлга чыгабыз. Һәм күренекле яки әлегә күпләргә таныш булмаган, әмма һәрвакыт кызыклы шәхесләр белән очрашабыз. Кузгалдыкмы? Киттек әйдә! Сез ничектер дуслар, әмин исә бала чактан суык карлар алып килүче кыш бабайның барлык хыял теләкләрне тормышка ашыручы тылсымлы таягына сокланып карый. Минем кебекләр җир шарында күп булса кирәк. Бүген исә без сезне әлеге тылсым чишмәсенә тиң атрибутны, тылсымлы таякны күп еллар үз кулыннан төшермәгән, Актанышның тәҗрибәле төп кыш бабае дияр идем мин. Робсон Мусин белән таныштырырбыз. Моңа өстәп бүгенге героебыз балаларны чыршы, тирәли җыя, җырлата биетә белүче профессиональ хор белгече, ягъни хоровик тәле. Яңа ел алдыннан кыш бабайны бары тик эштә очратырга мөмкиндер дип, без беренче итеп Робсонның эш урыны Актаныш мәдәният йортына сугылып чыгарга булдык. Ишекләрне ачып җибәрсәк, менә сиңа безне матур көләш йөзле Әлфия апа Авзалова үзе каршы алды. Фотодагы булса да шул кадәр чын сыман сәламли, сискәнеп киттем мин хәтта. Мәшһүр җырчыбызга багышланган стендка күз аттык та түргәрәк юл алдык без. Ә монда бүгенге героебыз Робсон әфәнде Мусин моңланып, ниндидер җырын исенә төшерде. Язмыш, ташламаш читтә суман, кайгыдан моңнан. Эй шатланды инде без килгәнгә. Баяннарын да күрсәтте шәшкәләр арасында. Кыш бабайлар гына белә торган серләрне дә ачты безгә. Зур сәхнәгә дә алып инде ул кунакларны. Сәхнә, сәхнә. Ничә еллар сиңа хезмәт иттем. Безнең бүгенге героебыз кызыклы шәхес. Биредә гомер иткән талантлар хакында сәгатьләр буе сөйләргә әзер ул. Булай булмас иптәш Мусин. Без бит сезнең турында очерк әзерләргә килдек дип кисәткәч кенә, сәяхәтне дәвам итәргә хәер фатиха алынды. Пока биредәге бәйрәм чыршысы. Сау булыгыз. Тиздән тылсым ярдәмендә җанланырга бик тә мөмкин уенчыклар. Без һавага, кар буранлы урамга чыгарга телибез. Мәдәният йорты белән хушлашкан мәлләрдә кабаттан безне Әлфия апа Авзалова озата барды. Аппак кардан шәлләр бөркәнгән бөек җырчыбызны тамашачларның точно күргәне юктыр әле моңарчы. Точно дия, мин дә бераз кызык итеп сөйлим әле Актанышларча. Ә үземнең соклануым ишемә сыймый. Менә ичмасам һәйкәл, мондый сыннарны шулай бездәге кышлар матур, данлыклы затларга ак шәлләр кирер өчен генә булса да торгызыр идем мин. Бик гүзәл дуслар, шулай бит. Бөек җырчы безне үзе генә түгел, күп санлы гармончылар белән бергәләп затып калды. Якындагы тарихка күз атсак, моннан берничә ел элек Актанышта республика күләмендә оештырылган баянчылар һәм күп төрле башка уен коралларында уйнаучыларның зур бәйгесеннән соң биредә талантларны мәңгеләштерү йөзеннән аларның фотолары урын ала һәм баянга һәйкәл куела. Күп санлы җырчы, композиторлар, баянчыларны дөньяга бүләк иткән төбәктә бу бик урынлы эш миңа калса. Мондый баян гармонга куелган һәйкәлләр хәтта Россия күләмендә дә бик аз икән. Робсон әфәнде, менә монда сезнең йөзләгән гармончының фотосы тора. Алар арасында иң якыны сезгә кем? Альберт дустым, миңа алар барсы да якын. Әмма якыннарның якыны була бит. Менә шулар арасында иң хөрмәт иткәнем Фарухшин Мирзанов. Бу Газинур Фарухшинның абыйсы белдер ич? Нәкъ шуның алар икесе дә шул кадәр мотор җырлыйлар. Игътибарлы күзләрем ике буш фоторамкага да төште. Әнә алар, сез дә күрәсез булса кирәк тамашачым. Зря мин баянда уйнамыйм. Бәлки минем фотоны да урнаштырырлар иде биредә. Ә менә Робсон абыйның шанслары әле бар. Бераз вакыт табып баянда шөгыльләнеп алса,
Әнә шулай җилләр ярдәмендә һәйкәл гармон чыгарган моңнарны колакларда хис итә, без Робсонның абыйсы, танылган музыка укытучысы Джон йортына килеп кергәнне дә сизмәгәнбез. Бүгенге көндә без эш туган. Робсон, Джон и Марселя. Безнең күп балалы гаилә. Анда безнең 11 бала булды. Сугыш заманасы бетендә әткәй сугыштан исән кайта. Аның инвалид, конечно. Иде хатын бар. Жыл сайын бір. Шуңа күрә безнең әткәй белән әткәйнең 11 баласы булган. Яшь арасы гел 1 ел. Бер ярым. Ни өчен энекәшегезгә Робсон дип куштылар? Сез нәрсәне ачыгыз әле? Бүген әтисеннән дә сорый алмыйбыз, әнисеннән дә сорый алмыйбыз. Алар вафат, әмнә бердән-бер өлкән абыйсы моны аңлатып бирә аладыр. Кинофильм «Цирк» Дунаевский. Анда Полдорс поет. Бас. Әнкәй гашык иде сәнгатькә, музыкага. Yaşalta konsertқа барып, концерт белән барабыз. Сорап бирәр. Әнкәем, нишә итесен куштылар? Әйтәм, барыгыздан әнкәйдән сорагыз, әйтәм. Алар беләр. Менә Актанышта 50 нидә исемнәр бар слушай. Менә бездә алгинат эшли, алгинат натрия. Күршедә комбинат. Шундый гаҗәеп исемнәр күп Актанышта. Менә нинди шук мул, тыйнак мул, укыйдырымы, икелеләр күтәреп кайтадырымы. Урамда күп йөри иде. Уйнарга ярата иде. Бездә теге татарский хоккей, тәпрән дигән сүз бар. Ул шунда иде. Ул тәз дигән авылда яшәйдек. Әтәсенең бер башыннан икенче башына кадәр шәпи сугабыз. Анда шул шайбалар шулай әйберләймисең? Фаткылды шайба. Аяк белән. Таяк белән. Аяк һәм таяк. Таяк белән аңа теге шәкертне таяклар. Бәләкәйгенә. Капка вороты бар имзон, капка вороты. Капка шлебез. Теге условно капка, ул капка күчә бара. Кызык уен иде ул. Икегез бергә башкарган җырлар, әсәрләр бармы бер төрле? Бар. Uzgan gönül keylerimiz sizmedik. Appak mikken yumşak mikken canıyımның kulları, salavat köperi kebek sulabardan yılları. Akşabatta ağıyık, şabata başı tıyık, sızılıp gitken karanmayık. Ничего губерсан каяп. Ну, братлар, сез молодцы. Минем белүемчә бу Әлфия Авзалованың репертуарыннан шулаймы? Нәкъ шулай. Әлфия аны шундый дәрт белән башкара иде. Робсон, Марселя, Лерон, Джоннар арасында мин Альбертта бик тиз уртак тел таптым. Әллә үземнең исемем дә шепши татарныкы түгел, герман чыгышлы булуы сәбәпче инде моңа. Бәлки фикерләү рәвеше ошагандыр. Тик менә Джон сөйләгән комбинат абыйны гына күрә алмый китергә туры килә ахры. Икенче яктан, бәлки яхшыгададыр бу. Бераз куркыта, комбинат кадәр комбинат килеп чыксын әле каршыңа. Сөт эшкәртә торганы яки ит белән эш итүчесе булса, бик көчле, гайрәтле кеше итеп күз алдына китерәм мин әлеге адәми затны. Әнә шулар хакында уйландым мин бүген фотолар карап йөргәндә. Мен айтып карадылар. Соңгы Казанда укыган чорда исемеңә дә алыштырык. Мен әйтәм, әткәй куйган исем, мен әйтәм, алыштырам, ничек булган шулай йөргә. Ну, алла мен бар, татарчарак итеп. Юк,
totaşa neşeler. Rebüsün. Ropsun'u rebüsün. Mene joylu. Ebiler opalar. Rebüsün. Mene joylu. Rebüsün. Totaşa eylenge. Yana isim barık gibi. Ropsun tuğlar. Rebüsün. Toşa kızı. Dijön. Alay dijon tuğ. Dijön. Üzüm tuğum benim kuşakedeyim. Etki uqtuşu bulgaş. Gel avuldan avulga kuşarı verdiler. Yerganlar buluşarda. Mene 12 avulda bulgan. Etkilerime. Min solap gittelem. Bir yaktan şutlağında Uryadı, Kuşakke, Etes, Telekey, Semiostrov, Şalmanrat, Tohtalaşık, Ejekul, Mengner, Sultangıl, Karatal, hem işte kalmanlar da vardı. Hem üzüme en kadarlı üttü benim balaşak Etes'te. Etes bu Başkırtçadan eteş. Şulay indi Etes. Siz ben tiz aşık buluşan kişi. Tiz aşık buluşan. Bir qarada qaşaqta aşık bulamın. Ondan soň indi ol ekrep sünerge murt, ekrep ili toğada ko'tarilge murt. Men bir tapqir bir sene etkende ilemedim, 2 tapqir ilandım. Birinchisi Qozonda institutni bitirganda uylandim, birga o'qigan. Ol biletishniy adabiyot kitobxona bo'ligini bitirdi. O'qiydi. Men endi Xaravegin. Shunda tanishdik, shundan qovuşdik. Qaytib menda etkaylar uloqdaysana 73-yil ruxsat so'rab men kanikulaga qaytqach telegramma keldi. Tilet şolay Allah degan. Etkay yuqanda senga Allah'dan xat kelgan telegram kelgan. Men Allah bitim Aliye degan isim men просто Allah deb yurtayım. Dedim Allah'dan men bo'lashaq xotindan kelgan edi. 73'te bizim balabız doğdu. Ilmira degan qizim endi ol Qozonda yashaydi. Qozondagi uy chiqdi, anda aniqlarim bor. Endi biz shulay ayrishga to'g'ri keldi. Sabablarni so'ylab turmayman. Ammo lekin uzoqda o'tmadi. Meni o'zimizda ishlagan baynis Erik degan so'nal men bajay bo'ldi. Nishabdir meni yaratadi, men seni o'zimning baldiz bilan tanishtiram deydi. Ish aytdi-da, baldiz bilan qavishtirdi. O'tdi o'tmadi, men sen tez g'oshiq bo'lasizmi? Tez g'oshiq bo'ldim, men aytib biz ikkinchi xotin bilan birga yashay boshladik. Mingnur xonim bilan. Mingnur bek motor jirlay. Direy endi hozir bek u dinga ko'chdi. Bunman u hozir dinda. Qur'onni yoddan bila boshdi. Qur'onni arabcha o'qiy. Men amasiyam har vaqtda da namozda, har vaqtda da dinda. Mine de öndi dinge, mine orazalarına her yılına 2003 yıldan beri tam orazalar. No zamanlarla namazga basalganım yok. Biz yaştan yaralganbız ilahının nurundan, nur ışığında mengelik ser, biz mengelik yolunda, biz mengelik yolunda. Balalar degenden siz bizge ayttınız indi bir kızınız var Ilmira Qozonda. Ondan tışta neçe balanız var? Ondan soň mena Mingnur bilen bizning endi hozir Rüstem degan o'g'lim bor emi. Bir yil ona 41. Men endi o'zimni balalarga nechta totar ismini qo'shara tashdim. Malay to'sa Rüstem qo'yan deganim. O'zimni birga ishlagan. Belki siz ko'z olagansızdır bizning kelajakda prezidentimiz Rüstem bo'ladi. Ondan o'ylamadim. Ondan o'ylamışam, ondan so'nagina ko'rdim. Bit Rüstem bit so'ngroq prezident bo'ldi. Sizning Oqtanishda necha uran bor? Oqtanishda bizning eliginde Osta Oqtanishda 4 uramı,
Хәзер инде 4 кенә түгел инде, 40-тан да артыктыр. Әмма ләкин безнең урам иң кечкенәсе. Безнең урам урман урамы. Анда 3 кенә йорт. Аннан калганы урман. Әнкәй искәшә. Әнкәйнең яраткан җыры бар иде. Урман кызы дигән. Аның сүзләрен Хади Такташ язган. Күн Йөдәт Файзи. Нигә синең шаян күзләр, күзләремә балай багалар. Нигә синең шаян күзләр, күзләремә балай багалар. Нинди хисләр сөйлә, эй аппагым, керфек очларыңнан тамалар. Менә шушы җырны Әнкәй бик матур итеп, үзенең матур тавышы белән җырлыйдыр. Без балалар игътибар белән тыңлыйдык. Кечкенә чагында әтисенең укытучы педагог булуы сәбәпле шигәннәрдәй авылдан авылга күчеп, мәктәпнең берәр классында почмагында яшәп гомер кичергән Робсон үсеп өлгергәч, гаилә коргач, үз йортын булдыру кирәклеген аңлый һәм максатына ирешә дә. Бүген аның тату гаиләсе шатлана үз йортында дөнья күрә. Мен ханым, авырмы сәнгать кешесе белән яшәргә? Безнең сәнгать кешесе дип алар гастрольләргә айлыклап чыгып китә торган сәнгатькәрләр түгел бит. Үзебезнең Актаныш районының мәдәният йортында эшләп, көндә кичкә өйгә кайтып кына йөрүче сәнгатькәрләр. Алай итеп караганда безнең гаиләдә андый кыенлык юк. Айлар буе юкка чыгып китә торган. Сәнгать кешесенең инде шул кич соңрак кайтулар белән бала-чагаларны күрмәүләр белән генә булган мөмкин. Мин бик яратып баритын Акташның тамашачысы. Иң күп кул чабучы, иң яраткан тамашачысы. Алар күрсенә театр, алар күрсенә маскарад, алар күрсенә концерт. Инде иң беренче барып утырам. Кул чаба башлый, мен гашыйкымда аларның хезмәтенә, аларның кылган эшләренә башында да гашык булып яшәдем. Гомер бакый. Озак еләштегезме? Исене бит авыр әйтелә тора. Робсон менә алар туганнарыгыз ничек кабул итте исемне? Дигән исемне әйтмиләр, Мусин диләр. Аны до сих пор минем туганнарым Мусин диләр. Әле мин бер тапкыр үзебезнең авыл кызына утырып машинада килеп ятам. Син бер әйткәндә Робсон дип әйткәнсең, бер әйткәндә Мусин дип әйткәнсең. Аны кайсысы исеме соң диде. Безнең авыл кызы. Шуның кебек аны Мусин, иң җайлысы Мусин. Әле мин Садикка Султанов дигән анагымны алырга баргачында Мусин чык дип кычкырмакчы. Мин үзем балаларыма да Мусина менә гел шулай. Әтиәниләрен ничек кабул иттеләр да шулай Мусин диләр. Сезнең әтиәниләр? Безнең якта, мин Муслим районында. Безнең якта гел элеккерәк исемнәр. Менә безнең исемнәр Нур, апамнар Сәрия Сәкинә, Татар исемнәр, татар исемнәр. Алар өчен гаҗәбрәк булды. Безнең Бияна яни гел шундый современный исемнәргә гашыйк, шундый. Әле хәтта минем Бияна яни Робсонның әнисе. Хәтта ул мин безнең Рөстәм Тугаштында әле минем бәләкәй Арсен улыма сәлам дип Раббымга хат язган. Аның инде аңа Арсен исеме кудрасы килгән. Ул чакта инде минем үземнең әни юк инде Худайның бетмәс инде. Дежоннар, Робсоннар, Арсеннар диде. Татарча куябыз дип үрсәп куйган иштем. Аны юшалды. Әти буларак ничек Робсон нинди кеше? Ул балаларны ярата. Тапкан акчасын өйгә кайтарып куя. Бер кашан кире акча сорамый. Нәрсәгә алай иттегез, булай иттегез, тоттыгыз димәй. Ул менә аны хәзер дә күрәләр, үз бәбиләрен үстергән вакытта. Бигрәк кыланадыр ягыз инде дип. Ул кашыктагы ботка сунысын өчен без үф дип өргәсәк тә, микроб кертәсең, өрмә дип, менә шулай селкетеп, суытып. Менә шундый әти ул. Но менә шул кирәк вакытта усалда була белә. Уныкларны инде бик ярата инде.
Миңа калса сезнең гаиләдә бик рәхәт булырга тиеш, чөнки сезнең кыш бабаегыз һәрвакыт янәшәдә. Алхамдулиллах. Уллары Рөстәм, кызлары Миләүшә белән, кияүләре Илнар, оныклары Рамазан белән Раян биредә һәрчак көтелгән кунаклар. Белеме буенча биюче Миләүшә балалары белән бергәләп әтисенә дә еш кына бию дәресләре бирә. Үзегез беләсез, кыш бабайга гел форма тотарга, балалар белән бергәләп дәртле итеп чыршы тирәли биргә кирәк лабаса. Бар тирә-як, сөттә япак, җем-җем итеп кар көлә. Көмеш кыңгыраулар тагып, шатлык бөркеп, нурдай балкып, җиргә яңа ел килә! Робсон әфәнде тәҗрибәле һәм талантлы белгеч буларак хор турында күп мәгълүмат бирде безгә. Менә мәсәлән, хор төркеме ким дигәндә 12-13 кешедән торырга тиеш икән. Хордагы бас, тенор, сопрано сымак партия рольләр бүленеше, әлеге рольләрне башкарырга сәләтле Актаныштагы җыр-моңга каршы күп санлы талантлы кешеләр. Аның эш иткән биредәге иң зур хоры хакында да тәфсилләп җиткерде ул безгә. Мин исә сөйләшүне башкачарак бурып җибәрергә булдым. Робсон әфәнде, менә җыр музыка белән бәйле түгел. Үткән тормышның тәҗрибәсенә таянып, күңелегезгә якын кешеләрдән торган хорсыман бер төркем, җыен төзергә кушсалар сезгә, кемнәрне алырыгыз үзегез белән дигән сорауны юлладым. Ул монда да югалып калмады. Иң беренче чиратта үзе белән яраткан хатыны Минненур ханымны, талантлы абыйсы Джонны чакырачагын әйтте, һәм китте санап. Мин чакырыйм Баязит абыйны. Хакимияттә эшләдеме, район башкарма комитетының җитәкчесе булды. Пенсияга чыккач менә ул эшләде СПТУда директор булып. Аннан өчен чакырыйм мин Мәгизне. Мәгиз гомер буе бергә эшләдек. Менә мин тагы берне әйтеп китәм. Бик музыкант шәхес, үзебезнең район җитәкчесе. Инде ул күптәннән бездә эшли, министр булып Казанда да эшләп кайтты. Ингел Нәү Фәттаховна. Хакимият харышырында ул һәр вакытта баянда уйнады хорга. Менә шул җегетне чакырырмын баян итеп менә шул хорга. 1958 елны Робсонның әти-әнисе 6 баланы җитәкләп, бәхет эзләп Свердловск өлкәсенә күтәрелеп чыгып китәләр. Биредә аларны оҗмахка тиң тормыш көтә. Әмма яшәү өчен бирелгән күп бүлмәле бүрәнә йортта, балыкка бай елга күлләре дә, матур табигате дә калдыра алмыйларны чиҗилләрдә. Күңелгә якын туган як Татарстан үзенә тарта. Бер генә айда түзә алмыйча күп балалы гаилә янә Актаныш якларына кайтып төшә. Туган яктан китү, әйләнеп кайту хакындагы истәлек хатирәләре белән бүгенге героебыз безнең белән дә уртаклашты. Киттек, төялеп беришә мендәрдә нәрсә бар инде. Койкада бер әйбер дә юк инде. Койбер түгелди. Ул шуда әйбер дә юк инде. Ашарга тык. Соот сабат тегесен. Шунда бер әйбер истә калды минем. Барабыз олы-олы буйлап. Биякта кайыннар үсә. Бер кайынга, беришә кайынга карадым да, исемдә калырга тырышам ботакларын. Мәйтән тагы бер кайтсам, әйләнеп шушы ботаклар ничек булыр дип үсәрләр микән. Менә шул истә калган. Шул үткән саен хәзер мин шул агачларга, кайыннарга карап китәм. Туган як булай да инде сагындыратыр инде. Бергә уйнап үскән бала, егетләр, кызлар дип әйтик инде, малайлар, кызлар. Үзебезнең якка барыр тартады. Һәм дә ки үзебезнең районыбызга кайтып җиткәч, үзебезнең Татарстаныбызга кайтып җиткәч, шул кадәр рәхәтлек тоясың. Һәм дә ки җиттә бүтән. Йөрергә язмасын дип уйлыйсың. Менә шундый уйлар килә. Һаман да үзеңнең туган якка нурлар сибеп, матур була ата бездә таң шикелле якта туган илем, бәхет биргән җирем Татарстан. Каяларга китеп, кайларга бармадым, сагынып кайттым идем таңнарын.
Хөрмәтле тамашачым, тапшыруыбыз башында күргән титрларга алданып, Америка Кушма Штатларыннан репортаж, очерк көткән идегезме? Ә мин сезгә актаныш уңганы, профессиональ хор белгече һәм тәҗрибәле кыш бабай Робсон Мусин хакында сөйләдем. Ачулана күрмәгез зинһар. Әйдәгез, безнең бүгенге кыланмышны яңа елның бары бер тылсымы, шаяру итеп кенә кабул итик. Тормышыгызда шатлык китерүче мөгъҗизалар, авызларны йырырлык, ярдырырлык матур шаярулар, күңелле вакыйгалар мөмкин кадәр ешрак булсын. Исән сау, шатланып, елмаеп һәм көлеп яшәгез. Яңадан очрашуларга кадәр.